Yeşil, sarı, kızıl senin bilen birge. Yağmurlu günüde, ayaz günlerinde. Yeşil, sarı, kızıl benim dostlarım. Yeşil, sarı, kızıl yol güzelçilerim. Ertə düşə. Uramğa шығасың келемі? Қазір шыршы бәйрәміне барабыз. Әммә шыршы бәйрәміне эләгү үшін юл буйлап барырга кирәк. Анда юл шатлары да, машина юлы да, җәүлеләр кишүе дә очраячак. Җитмәсә, караңгыда төшеп килә. Юлда күренерлек булу өчен без яктыртылырга тиеш. Бу машина йөртүче безне тәүлекнең караңгы вакытында ерактан ук күреп алсын өчен кирәк. Бу безнең иминлегебез өчен кирәк. Күренерлек булу өчен ни эшләргә кирәк икән соң? Торшерның шнуры шыршыга кадәр җитми. Шунда гына басып тор, мин әбием янына. Шәмнәргә электр кирәкми. Шунда гына басып тор, мин гаражга, әти янына. Тәүлекнең караңгы вакытында ничек инде ул юлда үзеңне шулай саксыз тотарга була? Машина йөртүче сине күрми дә калырга мөмкин иде. Минем үземнең дә күренерлек буласым килде, ләкин берни дә килеп чыкмады. Шнур кыска, шәмем сүнде, фонарем потылды. Мин нәрсә эшләргә кирәген беләм. Нәрсә? Киемнәрдә яктылык кайтаргыч элементлар куллану. Тәүлекнең караңгы вакыты өчен ул иминлек гарантиясе. Ничек алай? Тәүлекнең караңгы вакытында транспорт чарасын йөртүче юл аркылы чыгучы җәяүлене 25-30 метрдан күреп ала. Хисаплар ясап карыйк. Транспорт чарасы хәрәкәте өчен трак пунктта рөхсәт ителгән тизлек сәгатенә 60 км булганда, әлеге араны 25-30 метр транспорт чарасы 1,5-1,8 секундта үтә. Транспорт чарасының тормоз юлы 34-40 метрны тәшкил итә. Нәрсә килеп чыга? Җәяүлене бәрдерми калу мөмкин түгел. Мискин җәяүле. Һәм менә шул вакытта яктылык кайтаргыч элементлар кирәк була да. Алсу, менә сезгә жилет, браслет һәм фликерлар. Ә сиңа пруник, муенчак һәм жилетка. Хәзер йөртүче сезне 130-140 метрдан күреп алачак. Ничек шәп! Хәзер барыбыз бергә тау шуарга барабыз. Бер нидән дә куркырга кирәкми. Төнлә белән урамнарда караңгыбыз күренми
Без бәхетсезлеккә юлыкмас өчен без ялтырарга тиеш. Ул билгеләр, ул тасмалар, бу гаҗәп элементлар, яктылык кайтаргыч элементлар безгә ярдәмгә килер. Кабаттан дәрес бирдек без юл күзәтчеләре.